Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең студиябездә кунак бар. Ул Яшел Үзән дә эшләп килүче Акылфак җирле оешмасының җитәкчесе, Асенова бистәсендәге гимназия директоры Саттарова Гөлинә Рөстәм кызы. Хәерле көн, Гөлинә ханым. Хәерле көн. Ничек килеп җиттегез? Әлхәмдүлиллә, шөкер, рәхмәт, бик әйбәт. Менә Зеленодольск Яшел Үзәндәге Акылфак бүгенге көндә нинди эшләр башкара, нинди максатларыгыз бар сезнең, нинди уңышларыгыз бар сезнең? Әйдәгез сөйләшүне шуннан башлап китик әле. Әйе, мин инде сүземне башлар идем эшли башлаганны бирле. 2014 елда мине Яшел Үзәнгә Акылфак җитәкчесе итеп куйдылар. Инде димәк, мине ышанып тапшырганнар икән, инде халыкны мин эшләргә тиеш дигән үземә шундый шигарә куйдым. Яшел Үзән бит ул үзенең бөек шәхесләре белән данлы район. Шуңа күрә мин ул вакытта әле Ак Егет мәктәбендә эшләдем. Ак Егет мәктәбендә эшләгәндә анда ул авылга күчеп килгәннән соң инде бик матур бер бина күземә ташланадыр. Ул вакытта әле ремонт ясалмаган, әмма ләкин үзенең архитектурасын саклап торадыр. Шуннан кызыксына башладым инде. Бу нинди бинасың дип шуннан карыйм. Ул Захидулла Шафигуллин дигән бай булган ул авылда. Ул инде үзенең кызларына шушындый өй төзегән. Аннан соң безнең шушы Ак Егет авылында Илгизәр Тимершин дигән шәхес укытучы булган инде ул. Һәм инде шундый язучылык белән шөгыльләнгән, менә шушы китапны чыгарып калдырган. Шушы китапны ачып мин укый башладым, аннан барладым, шушы Захидулланы таптым. Һәм инде аның менә шушы эшләгән эшләре белән таныштым. Аны укый барам, гаҗәпләнә барам. Ул үзе шушы авылдан чыккан Ак Егеттән, шуннан ул байлык эзләп киткән, авылларда бүтән байлык булмаган, байлык эзләп киткән Сибиргә. Менә шунда аның ул байлыкны табуның юлларын бик күп тапкан ул, һәм байлык керә барган ул халыкка аны тарата барган. Нинди юл белән? Ул инде авылларда мәктәп, мәдрәсәләр, мәчетләр төзү эшенә керешкән. Бик күп авырлыкларга очраган, һәм инде үзенең авылын да ташламаган. Менә ул Ак Егет авылына 2 этажлы мәктәп төзеткән. Иң беренчеләрдән булып 1898 елда Җәдит мәктәбе, яңаша укыту мәктәбе ачкан. Һәм шушы мәктәпкә менә Афзал Шамов та шунда укыган. Буадан да, Койбыштан да, Яшел Үзәннең тирәен авылларыннан да шунда килеп укыганнар. Нинди шәхесләребез булган әйбит. Әйе, менә шушында ул бит укытучыларын да сайлап алган. Ул Иш Бубидан, Казан артыннан китерткән укытучыларына. Һәм шундый менә ныклы белем биргәннәр алар укучыларга. Менә шуннан инде тагын таныша барам, Иркутскида зур иттереп мәчет төзеткән. Анда да ошолай мәчет мәдрәсә итеп эшләткән аны, Омскида һәм зур иттереп үзенең меховой кибетләрен дә ачып җибәргән. Менә шуны әйтәсем килә, ул менә шушы тапкан байлыгын үзенә тотмаган, халыкка тараткан. Һәм укытучыларга да үзеннән чыгып түләгән, мәктәпне дә тоткан, балаларын да ашаткан, интернат итеп дә тоткан ул мәктәпне. Һәм менә шушы бүгенгесе көндә шушы бина сакланып калган. 1876 елда төзеткән бина, ул үзенең архитектурасын саклаган һәм авыл кешеләре дә аны бер нәрсәсенә ырынмыйлар. Бәлки менә бераз генә реставрация яңалык кертәләр дә шул килеш тора ул. Ул бинада хәзер нәрсә? Бүгенге сәкендә ул бинаның беренче этажында аның мәчет, бик матур иттереп ясалган мәчет, ә икенче этажында аның музейы итеп ачтык без аны. Һәм 2018 елда аны менә конгресстан да кешеләр чакырганы имен, кадәрле рәисенә дә килде, без анда матурлап ачтык аны. Бүгенге сәкендә ул музей эшләп килә. Теләгән кеше барып карый ала инде. Карый ала. Һич шиксез карый ала. Аны яңарта баралар. Аннан соң андагы менә мебельләр, аннан соң гомумән әйтеп алганда авыл халкыннан җыелган шул заман әйберләре. Киемнәр дә бар. Кызларының ефәк яулыкларыдан да сакланып эленеп тора. Димәк, менә Казанга килеп, ул бит ерак ара түгел. Казаннан теләгән кеше шушы авылга килеп, шушы музейда булып, шушы
авылының, гомумән татар халкының шул чордагы яшәеше белән таныша ала. Таныша ала, һеч тесе таныша ала. Аннан соң инде мин аның белән тукталырга уйламадым. Сез моны акылфак җитәкчесе буларак эшлисезме? Шулай бит. Әйе, мин акылфак җитәкчесе буларак эшлим. Менә шуны әйтәсем килә минем. Акылфак мәктәп, балалар бакчасы, авыл халкы ул һеч тә аерыла алмый. Алар бер бөтен. Әйе, аларның юнәлешләре бер, кыйблалары бер аларның. Хәзер менә шушы АКГТ барлаганнан соң без инде зурлап чара үткәрдек. Захидулла Шафиуллинның 170 еллыгын үткәрдек. Анда без йөзләгән шәхес чакырдык. Шундый матур итеп башкарылды ул. Аннан соң инде аның артыннан ук Нурлат менә Төньяк Нурлат землячествосы эшли бит әле, ими? Менә шуларны чакырдык без. Әйе, якташлар җәмгыятен чакырдык. Алардан як шулай килеп, менә шулар белән танышып киттеләр. Аннан соң Акегет авылында мәктәптә тагын бер музей эшләп килә. Безнең авылдан Усман Миев чыккан бит. Һәм аның музеен алдан эшләгән, миңа кадәр эшләгән директор Ләлә Илгиз кызы аны оештырган 1996 елда. Һәм инде бүгенгесе көндә без инде аны яңартып, үзенең инде Усман Миев үзенең исән вакытта биргән пианиносын, библиотекасын тапшырып, киемнәрен тапшырып калдырды. Һәм менә шушында шундый бер затлы экспонат бар. Захидулла Шафигуллинның кызы Әсмәбиканың камзулы эленеп тора. Әйе, менә ул кигән камзул. Шундый менә без аңа сыкланабыз. Бүгенге кисе киндә дә ул үзенең кыйммәтен югалтмаган. Шәхесләрне күп биргән без яшел үзән төбәге. Сез дә бит әле Каюм Насыр егыз белән дә горурлана аласыз, рәхәтләнеп. Әйе. Бүген татар халкының горурлыгы булган шәхес. Әйе, Аллаһка шөкер. Менә шушыннан әйтәсем дә килә инде. Хәзер Захидуллага тукталып калырга түгел бит инде, ийме? Укый торгач, барлый торгач, яшел үзәндә күптән яшибез инде. Шуннан хәзер әле мәйтәм сәяхәт маршруты шикме икән дигән фикер килде. Һәм нәкъ шулай эшләдек тә. Без инде сәяхәтне башладык Каюм Насыриның туган авылы Шырданнан. Анда инде белгәнегезчә аның мәчете дә бар, кыйысы да бар, һәм шул замандагы Чишмә дә бар. Аннан соң инде юнәләбез Ачасыр авылына. Ачасыр авылына гаҗәп матур, анда шундый комплекс бар, Каюм Насыригә багышланган. Аннан соң инде юл алабыз. Татар исламында гаҗәеп матур Касым Чишмәсе бар. Анда һич кенә дә кермей карамый мөмкин түгел. Аны халык бик нык карап тора. Шуннан соң инде Абзал Шамовның туган авылы Татар Таная авылы бар. Татар Таная авылында шундый матур бай музей эшләп килә, шулай мәктәптә аны бик аның киемнәре дә, аның шәҗәрәсе дә гомумән барысы да шунда урнашкан. Аннан соң инде Нурлат авылына юл алабыз. Нурлат авылында мен әле андый музей күргәнем юк, этнография музейы бар. Ул бүлек-бүлек итеп эшләнгән, шундый бай экспонатлар белән. Аның җитәкчесе шулай ук Акылфак җитәкчесе Нурлат авылында Ягузина Роза Илдус кызы булып тора. Аннан соң инде Күгеш авылы. Күгеш авылы бит инде безнең Газиз Айдарскины биргән авыл. Сара Садыйковалар бит инде шулай бит. Аның да шундый бай матур музейы бар анда. Аннан соң инде шул менә иң соңгы нокта булып Акегет авылы кала инде. Шул Акегет авылында нәтиҗә ясала шушы маршрутка. Гүлнә ханым, менә бу авыл җирлегендә халкыбызның яшәеше үткәне һәм киләчәккә өмете турында күрсәтә торган маршрут дип әйтергә кирәк инде монда бит. Теге үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Әйе, әйе. Менә шулай сезнең шушы ниның районның дип әйтим икән, шушы төбәкнең тарихын карарга, белергә, килергә теләгән кешеләрегез бармы? Туристлар дип әйтик инде. Аллаһка шөкер, менә шушы маршрут әзер булганнан соң, мин аны менә монда безнең 14-нче елда, 15-нче елларда Акылфакларга укулар үткәрелде бит. Шушы укуларга килеп, мин аны якладым. Аны инде бик нык ышаттылар, һәм инде иң беренче 12-нче елда ул вакытта Акылфак түгел идем әле мин. Мәскәүдән, Петербургтан, Казаннан туристлар килгән иде, караганнар иде алар. Инде менә аннан соң иң беренче күчмә утырыш Акылфакның бездә булды инде. Ул булды 15-нче елда. Барлык Акылфаклар да безгә килделәр, йөзләгән кеше килде безгә шушы маршрут буенча, һәм бик нык ышатып киттеләр. Аннан соң бер юл ачылгач бит инде киләләр шулай бит. Аннан соң, әйе, аннан соң безнең
барлык район директорлары шушы маршрут буенча юнелделәр, бик кызыксындылар, яшел үзән җитәкчеләре дә. Аннан соң килделәр, менә Казанда форум булды, татарларның форумнары булды зур, 7 август көнне алар килделәр, аларны зурлап шулай каршылап шулай бик бу уңай фикердә киттеләр инде. Һәм гомумән итеп алганда, менә соңгы очрашуым Сәләт группасы белән булды. Аларына яшьләрен алып килдем инде мин. Шушы маршрут белән. Гүлина ханым, менә шәҗәрәләр төзү хәзер безнең даими эш алып, эш итеп алып барыла башлады. Оқыфаклар моңа нык игътибар бирәләр. Менә сез бу юнәлештә эшләрегез ничек? Менә мин сүземдә болай башлар идем. Менә шушы Мәгърифәт нурлары болкышы дигән китабыбыз чыкты безнең име. Бу китап бит инде бер җирлексез чыга алмый, шулай бит. Без өйрәнә башладык үзебезнең шәхесләрдән соң үзебезнең нәселләребезне. Һәм менә иң беренче башладык без педагогик нәселләрне. Менә шушы безнең китапка 30-дан артык педагогик нәселе кертелгән. Бу бары тик әле Яшел Үзәннең районының бер өлеше генә. Аннан соң инде хәзер бүгенгесе көндә шәҗәрәләр бик нык күтәрелә. Без инде моның белән күптән эшләп киләбез. Акъегет авылында менә мин эшләгән чорларда анда 17-16 елларда 46 гаиләнең шәҗәрәсен булдырдык без. Аны балалар, әти, әниләр, әбиләр, бабайлар бергә утырып эшләделәр. Балалар килеп шуны якладылар. Һәм ул безнең менә бу конференциябезнең бер өлеше булып тора да иде. Мин инде үзем менә шушындай бик кыйммәтле шәҗәрәм бар минем. Бу шәҗәрәне минем бабам ясап калдырган. 1701 елдан алып дип язылган инде ул монда. Әйе, минем бабам Исхак бабай, ул кешеләрне огарту белән шөгыльләнгән. Ул үзенең белемнәре белән шикләнмичә, бакча сарайга барып укыган. Һәм аннан кайтып укыткан инде авыл кешеләрен. Менә әтием әйтүе буенча аның үз кайсы авылдан аласыз? Мин үзем Кичешинлы Чүпрәле районы Кичешинлы авылыннан. Әтием әйтүе буенча аның китапларда бик күп булган. Менә заманалар тыныч булмаган бит, шулай бит. Шуңа күрә алар китапларына күмгәннәр дип әйтәләр. Но ул күмгәнне безгә күрсәтергә инде кеше калмады. Менә бездә олыгаеп киттек, мудры да булдык, әмма ләкин хәзер инде менә без аның урынын белмибез. Менә шушы шәҗәрәнең бер өлешен мин үземнең балаларыма эшләп биргән, бу әле минем өлешем генә. Мин кергән өлеше генә шулай бит. Ә инде менә бусы гомумән тәрҗемәсе. Менә бу шәҗәрәнең тәрҗемәсе мана миңа ике туган апам Әнисә Алиева тәрҗемә итеп бирде. Бүгенгесе көндә мин моны зур итеп, матур итеп эшләү өстендә эшлим. Хәзер Асинова бистәсенә бит инде килдек без эшләргә шулай бит. Анда мәктәптә эшлим мин. Монда килгәннән соң да минем ул шәҗәрәгә карата әйтик мәхәббәтем бер дә кимемәде. Хәзер мин уйлыйм инде монда балалар ифрат дәрәҗәдә күп бит инде. 426 бала безнең мәктәптә. Әйе, әти әниләр белән дә итеп эш алып барабыз. Мин инде тәкъдим иттем, әйдәгез мәктәп шәҗәрәләрен ясатып карыйк әле. Ул матурмы, ул ямсезме, ансына игътибар итмибез без. Һәм бүгенгесе көндә 91 гаиләнең шәҗәрәсе булдырылды. Субханалла. Әйе, без зур иттереп анда ясады күргәзмә. Менә әле хәзер генә шулай бер ничә шәхес булып китте бездә. Шулар инде карап, шундый зур бәя бирделәр. Бу инде безнең Оккалфатның эшенең тамыр юнәлеше дип әйтәм. Бу инде шушы Асинов бистәсендә булса, Нурлат ягы тау ягында шулай ук шундый ук эш алып барыла. Әле генә менә күптән түгел генә без тагын бер проектны кертеп җибәрдек. Тагын инде яңалыгыбыз бар. Ул инде чынлап та яңалык дип әйтәм мин аны. Күрше хакы, тәңре хакы дигән проектны эшләп килә. Әйтик, мәсәлән, Нурлат ягындагы барлык Оккалфатлар анда безнең шундый анда мин билгеләп куйдым инде шулай ук бер Оккалфатны Нурлатта инде Нурлат авылыннан Роза Ягудина Ильдусовна ул бик әйбәт эш алып бара һәм ул инде менә хәзер оештырабыз без авыл-авыл йөрергә Оккалфатлар җыелаларда чара үткәрергә җыеналарда барысы бергә барып үткәрәләр бергә үзләренең нәрсәгә
изюминкалар дип әйтәбез, шуларны күрсәтәләр дә, һәм инде мондагыны карап китәләр. Һәм уйлыйлар, теге авылда нәрсә күрсәтәбез. Һәр авылның үзенә бер үзенчәлеге бар аның. Әле менә үзегезнең район ичендә. Әйе, район ичендә генә менә Агъегет авылында шундый матур чара үтте. Безнең шагыйрьләребез дигән. Менә шушы Нурлат ягындагы барлык үзешчән шагыйрьләр җыелып, үзләренең әсәрләрен, шигырьларын, мәсәләләрен барсында укып, шуңа таң калдырдылар инде. Бик тә ошады авыл халкына да һәм катнашкан кешеләргә дә. Гүлина ханым, бу бит инде сезнең хезмәт хакы алып эшли торган эшегез түгел. Бу сезнең күңел кушуы буенча бит. Җан теләге буенча гомумән. Менә ничек дип әйтим инде, яңа рәхәтлек алып эшли торган хезмәтегез. Үзегез оқытучы кеше, мәктәп директоры авырлык тудырмыймы? Шуң хәлле рәхәтләнеп эшлим мин аны. Ни өчен дисәгез, менә шушы әйберләрен балаларга бирәбез бит. Ә ул минем шушы акыл факта алган менә шушы белемнәрем дип әйтим инде. Һәм инде гамәли дәресләрем миңа бит ул мәктәптә бетне булыша. Һәм мин рәхәтләнеп балалар белән шушы чараларны үткәрәм. Алар рәхәтләнеп катнашалар. Менә бер чарабыз безнең. 2013 елда менә шушындай Идел арыгы мәшһүр шәхесләре дигән шушы маршрут буенча әзерләнгән бездә конференция булды. Фәнни гамәли конференция, анда бик зур шәхесләр килде безгә. Һәм менә шушы балалар катнашкан, укытучылар катнашкан чыгышларыннан без китап чыгардык. Менә шушы китапның авторы булып торам. Шактый эшләгән эшләргә чыгарган китапларыгыз да шактый. Гөлина ханым, менә без бит инде быел август аенда татар халкының гамәли стратегиясын кабул иттек. Әйе. Һәм менә шушы башкарган барлык эшләребез дә безнең шуның кысасында тормышка ашырыла бит инде. Нәкъ шулай. Менә сез ничек бәя бирер идегез? Мин бу фикергә бик уңай карыйм. Мин стратегияне башына вакырына кадәр укып чыктым һәм үземнең фикерләремә дә җиткергән идем мин анда. Чынлап та шулай ул. Менә без әгәр дә без бүген аны кузгатмасак, ул шулай үлеп калыр иде. Һәм безнең киләчәк буыныбыз моны бер нәрсә дә белмәс иде. Мин бик шат бу әйбергә. Һәм менә шуңа бәйләп, менә шуны әйтәсем килә. Безнең менә 18-нче елда «История татарских Сиренегорной стороны» дигән китап чыкты. Моны чыгарды Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты. Алар безгә килделәр. Чынлап та мин аларга юнәлеш булдым инде. Без инде менә шушы авылларны йөреп чыктык. Һәм инде зиратка барды. Зиратта безнең Захидулла бит шушы авылга күмелгән ул. Аның без кабер ташын карап торабыз. Хәзер болар бит аның белән шикләнмә. Әйдәгез әле эшкә керик диләр. Агъегеттә зират бик зур. Бик күптәнге борынгы зират. Шуна эшкә керә барабыз. Андагы кабер ташлары, гаҗәеп кабер ташларына без аның шахиты булдык. Менә. Әле кабер ташына багышланган. Әйе. Менә шушы кабер ташларына багышланган тагын бер китап чыкты. Аны минем кулыма төшмәде әле. Анда менә шушы Загитулла белән бәйле. Аларның мен иш мәмәтевләрен бәйле булганнар, кызлары киевдә булган, кызы шунда үлеп күмелгән икән, киевләре, әниләре, хатыннар гомумән итеп алганда зур байлык ята икән безнең зиратларыбызда да. Бик зур рәхмәт сезгә, Гөлина ханым. Исән сау булыгыз. Без сезнең эшләрегезне карап күзәтеп барабыз. Алла бирсә, элемтәләребез нык булар. Менә Ак Калфакның сезнең җирлектә эшләгән эше, башкарган хезмәте бәйле бетергесе зур. Бик зур рәхмәт сезгә. Эшегездә һәм менә шушы башкарган Ак Калфак юнәлешендә уңышлар телибез. Һәм инде безне караучыларга сезнең теләкләрегез нинди булыр? Мин барлык караучыларга да саулык, сәламәтлек телим. Тарихыбызны өйрәнергә индим һәм яшь буынга тапшырып калдырырга индим. Амин, рәхмәт теләкләрегезгә. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Яшел Үзән төбәгендә Ак Калфак җитәкчесе Асинова бистәсендәге гимназия директоры Гөлинә Рөстәм кызы Саттарова булды. Ә мин Гөлинә Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.